Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшыруын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыру укытучы хезмәте. Укытучыларның замана балалары белән ничек эшләве, телгә мәхәббәт тәрбияләүдә татар теле дәресләренең һәм укытучыларның өлеше хакында. Укытучы, нинди горур исем. Яшь буынның киләчәге, аларның язмышы укытучы кулында, аның алтын йөрәгендә, дигән бөек рус язучысы Александр Фадеев. Укытучылар безнең юлыбызны яктыртучылар, матурлыкка күзебезне ачучылар. Сабый чакны артта калдырып, тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап кергәндә, кылачын җәеп, хуш киләсең диеп каршы алучы, еллар буе шатлык борчуларны бүлешеп яшәп, ылы тормыш юлына аяк басканда балаларга төпле һәм акыллы киңәшләрен бирүче дә ул. Никадәр сабырлык, түземлелек сырый укытучы хезмәте. Уйлап карасаң, укытучы булу бер дә җиңел түгел. Чын мөгаллим булыр өчен гомер буе укырга, өйрәнергә, иң мөһиме балаларны яратырга кирәк. Үз һөнәреңә гашыйк булып, хезмәтеңә күрә хөрмәтен дә тыеп яшәүдән дә зур бәхет бар микән? Әйе, укытучы гаҗәеп серле зат ул. Укучысының дөрес куелган нәни бер өтеренә дә сыйна алу сәләте бар аңарда. 1994 елдан бирле 100дән артык илдә 5 октябрь укытучылар көне буларак билгеләп үтелә. Дөнья күләм укытучылар көне барлык мөгаллимнәрнең һәм укыту юнәлешендә эшләгән хезмәткәрләрнең һөнәри бәйрәме. Бу көнне укытучыларның укыту барышындагы ролен һәм хезмәтен, шулай ук җәмгыять үсешенә керткән өлешен билгеләп үтәләр. Форсаттан файдаланып, барлык укытучыларны узып киткән һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Үз эшегезгә, укыткан балаларыгызга, һөнәрегезгә мәхәббәт һәм тугрылык сүрелмәсен. Саулык, сәламәтлек, иҗади уңышлар укучыларыгыз һәм аларның әти-әниләренең рәхмәтен һәм хөрмәтен тыеп яшәүегезне телибез. Киләсе сюжетыбыз да укытучылар хакында. Укытучыларны һөнәри бәйрәмнәре белән дәрәҗәле шәхесләребез дә котларга ашыкты. Мәсәлән, Адымнар билингваль мәктәбе укытучыларын котларга Минтимер Шәрипович та килгән иде. Учителя, они были в обществе, безнең җәмгыятьтә иң яраткан халкыбызның хөрмәт итә торган шәхесләр иде. Шулай булды. Бер нәрсәгә дә карамастан. Бер нәрсәгә карамастан шулай. Әйтәсең менә килә, мы учились, у нас небольшая деревня была, старый клуб, его поделили деревянный на 2 части, деревня небольшая, и 4 класса мы там занимались, и вела занятия одна учительница, Хадичапа. Молодая учительница после Елабужского института, по-моему, тогда была. Значит, одна успевала, одна. Только 2, там 1 и 2 класс, потом 3, 4, сами в районном центре было. Успевала и уроки проверять, и задания давать. Минтимер Шәриповичның беренче мөгаллимен искә алуы гаҗәп түгел. Укытучылар һәркемнең йөрәгендә мәңгелеккә уйлап кала торган шәхесләр. Баланың бит аны шиге юк минем. Бала чакта хәтердә калган әйберләр. Безнең мәктәп бетергән балалар, чыннан әйтәм, диктант яздырсам, Şimdi tutarmalar, Rusça'da dikten yazarlar gibi. Hazırda, ben aytırıydım. Acaba buna şimdi bilim verirler. Bunu bilim verirler. Ana silesen indi, o silerge bula, bana şampul ne aytmış. Şu şimdi okutuşlar bulmasa, şu şimdi terbiye bulmasa, atamanlarımız şuşlay. Bilim üniversiteye gelmiş olmasalar, sizin de görüp bulmasıydı. Bu tribundan silahta olmasıydı. Bu mektep belki bulur idi. Ama tüzüşler de bulur idi. Alsa sözde yok. Bunday şartlarda bugün bayram итәбез укытучылар көне. Бик шат. Бәйрәм тантанасы Татарстанның мәгариф һәм фән министры Илсур Гәрәй улы Хәзиуллин чыгышы белән дәвам итте. Менә бүген без сезнең белән берлектә үзебезнең иң күркәм, иң чиста, иң матур, иң гүзәл бәйрәмебезне укытучылар көне билгеләп үтәбез.
Bu bizning için gene bayram түгел. Bu bizning bizni terbiyelep üstürgen, bizni kişitken etiyenlerimiz bayramı. Bu bizning bilen birge işlevçi, yaşavçı, bizning ko'ngillarimizni ko'taruvchi ham ağır vaqtlarda yerden itişi, suyunishli vaqtlarni birgalab bizning bilan suyunishlarni boshqaruvchi barliq xalq bayrami. Şuna göre sizni barınızı da şu matur bayram bilen tebrik ettim. Barınızı da esenlik, sağlık, ko'ngil tinchlığı, matur turmuş, o'zingiz qo'ygan xizmatlaringizning jemishini ko'rib, to'yib, shunga quvonib, shodlanib, g'ururlanib, rohatlanib, matur etib, yasharga, ishlarga nasib bo'lsin sizga baringizga da. Әлбәттә, бәйрәм көнне иң-иңнәр билгеләп үтелде. Рәхмәт. Бу үрләр зур уңышның башлангычы гына булсын, хөрмәтле укытучыларыбыз. Бүгінгі көндә 21-ші ғасыр укытучысынан педагогик культура һәм педагогик фикер йөртү таләп ителә. Заман белән бергә атлыйм дисәң, бер генә адымга да артка калу килешми. Шуңа да укытучылар дәресләрендә электрон укыту ярдәмлекләреннән, интернет ресурслардан киң файдаланалар. Белем сыйфатын бәяләү өчен компьютер тестларын кулланалар. Компьютер технологияләрен дәрестә актив куллану яхшы нәтиҗәләргә китерә. Укучы шәхесен һәр яклап үстерү өчен ярдәм итә. Әмма укытучының тере сүзен бер нинди компьютерда алыштыра алмый дигән сүзләрне дә еш ишетергә туры килә. Бу сүзләр белән дә килешми мөмкин түгел. Мәсәлән, тел әдәбият дәресләрен укучыларны мониторга каратып кына үткәреп булмый, чөнки әдәбиятның төп коралы сүз. Берәүгә дә сер түгел, соңгы елларда мәктәпләрдә татар теле дәресләре икенче планга күчерелде. Кайбер мәктәпләрдә хәтта факультатив рәвешендә генә калдырылды. Тик шулай да үзенең хезмәтен чын күңелдән яраткан, телне үстерүгә өлешен кертергә теләүче укытучыларны бу хакыйкать сындырмады. Алар балаларда телгә карата мәхәббәт тәрбияләүдә, татар теле һәм әдәбияты дәресләрен кызыклы һәм файдалы итүдә яңа ысуллар эзли, заманга яраклаша. Татар теле һәм әдәбияты дәресләрен укытуда заманча алымнар шактый. Һәр укытучының үз ысуллары. Әлеге ысуллар белән бүлешү максатыннан узган ел Казанда татар телен укытуда заманча һәм нәтиҗәле ысуллар исемле семинарлар да узды. Беренче семинарда 300-гә якын татар теле укытучысы катнашты. Очрашу Казанның 2021 елда гына ачылган 11 лицейында үтте. Тел мәсьәләсе хәзерге вакытта иң мөһим мәсьәләләрнең берсе. Шуңа күрә телне саклау, аны үстерү, аңа карата мәхәббәт тәрбияләү максатыннан үткәрелгән чараларда катнашып, җиңү яулап, тырышып үзебезнең халкыбызга, милләтебезгә булган мөнәсәбәтне күрсәтүегез барыбыз өчен дә зур шатлык. Телне үстерү, аны саклау, төрле чаралар үткәрү безнең максат. Дигән иде үзенең бер чыгышында Татарстанның мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин. Бу белән килешми мөмкин түгел. 6 октябрьдә Шәриф Камалның мемориаль фатирында Галим Нургали Надеевның 140 еллыгы билгеләп үтелде. Музейда күргәзмә ачылды, мемориаль такта янында чәчәкләр куелды һәм түгәрәк өстәл утырышы узды. Яшерен түгел, ул вакытта эшләгән эшләрнең җимешләрен без әле хәзердә ябыз, хәзердә аларның белән файдаланабыз. Чөнки ул вакытта безнең татар теленең заманча терминологиясы эшләнде, академик үзәктә, башка оешмаларда ул вакытта яңа дәреслекләр чыкты. Һәм инде менә ул заманда Надеев һәм башкалар төзегән безнең фундамент шул кадәр көчле булды. Нинди генә сәяси үзгәрешләр булмаса да 91 елга кадәр без ул фундаментта төзелгән безнең татар мәдәнияты, татар мәгарифен саклап кала алдык. Укытучылар көнендә Нургали Надеевның шәхсенә игътибар арту гаҗәп хәл түгел. Без аны галим, педагог, Россия тарихы турында беренче татарча дәреслекләр авторы буларак беләбез. Татар китабы йортында аның фәнни эшчәнлеге, хезмәте хакында кат-кат сөйләштек. Надеевның дәрәҗәле исемнәре шактый әле. Оренбургтагы Татар педагогия институтының беренче директоры, Казан педагогия институты доценты да ул. Тарих битләрендә 13 яшьлек Муса Җәлилне урам тормышыннан аралап, хәрби сәяси мәктәпкә алып баручы кеше буларак та билгеле. Бер үрнәкне китерәсем килә, 91 елда инде архивлар ачылды, цензуралар
юк булды һәм инде безнең милли тарихыбызны, татар тарихын язырга бөтен ирекләр бирелде. Һәм инде ул заманда без ниндер өр-яңа нольдан башламадык, әмма шул заманда революция кадәр 20-нче елларда басылган безнең татар тарихы дәресләрен алдык та аларга таянып, инде безнең милли историографиябызны, милли дәресләребезне нәкъ шул тәҗрибәгә таянып дәвам итә алдык. Шуңа күрә һичшиксез бу тәҗрибәне өйрәнү бик әһәмиятле. Бу шәхесләрне искә алырга кирәк, аларны онытмаска кирәк. Иншалла безнең милли мәгарифыбыз бетмәс. Алдагы көннәрдә дә ул үсер, тагын да чәчәк ата торган чорларын күрергә насыйп итсен. Шараның татар китабы йортында узуы да очраклы хәл түгел. 1920 елдан ул шушы йортта яши. Нургали Надеев билем җәүһәрләре күргәзмәсендә Надеевлар гаилә архивына уникаль фотосурәтләр, кулъязмалар, Лобачевский исемендәге Милли музей фондыннан һәм фәнни китапханәдән китаплар, шулай ук Казан дәүләт архитектура төзелеш университетының тарих музееннан экспонатлар да күрсәтелде. Мондый педагогларны, мөхтәрәм галимнәребезне онытырга хакыбыз юк. Мәктәпләрнең бүгенге бурычы көн таләпләренә, җәмгыять ихтыяҗларына җавап бирүче, белемле, тирән фикер йөртә торган социаль актив иҗади шәхес тәрбияләү. Соңгы елларда укытуда күп кенә яңа технологияләр тәкъдим ителде һәм гамәлгә керде. Укытучылар алдына яңа педагогик технологияләрнең иң нәтиҗәлеләрен сайлап алу һәм аларны үзләштерү бурычы куелды. Җәмгыять укытучыга һәр вакыт югары таләпләр куйган, куя һәм куячак. Башкаларны өйрәтү, укыту өчен аның башкалардан күбрәк белергә тиешлеге бәхәссез. Чын укытучыга аеруча да туган тел һәм әдәбият укытучысына үз предметын, аны укыту методикасын гына белү аз. Ул җәмгыять тормышындагы мәдәният, сәнгать һәм башка өлкәләрдәге яңалыкларны яхшы белергә тиеш. Укытучы үзе укыган, өйрәнгән вакытта гына укыта. Укудан туктауга ул укытучы буларак яшәүдән туктый. Дөнья бер урында гына тормый. Ул үсештә, үзгәрештә һәм билгеле инде педагогикада даими яңаруга, үзгәрүгә дучар. Константин Ушинскийның әлеге сүзләре бүген аеруча да актуаль. Укытучы һөнәре даими рәвештә белемнәрне яңартып торуны таләп итә. Буларның барысына да бар тик эзлексез укыганда, квалификацияны күтәрү юнәлешендә эшләгәндә генә ирешергә мөмкин. Халыкта 6-да белгән, 60-та да онытылмас дигән мәкаль бар. Белем бала чактан ук тирән итеп өйрәтелергә, балага кечкенәдән сеңдерелергә тиеш. Шулай булганда гына киләчәктә белемле, акыллы, фикерле кешеләр күбрәк була. Бу әлбәттә укытучыларның бурычы гына түгел, иң беренче чиратта әти-әниләрнең бурычы, чөнки баланы тәрбияләү туган нигездән башлана. Бар дөнья укытучылар көнен бәйрәм иткәндә Казан шәһәренең Киров районында урнашкан 15-нче татар гимназиясендә булу насыйп булды. Иң беренче эш итеп татар теленнән ачык дәрес карадык. Әлбәттә, бәйрәм иртәсе котлаулардан башланды. Шулай булмый. Бу көнне һәр укучы мөгаллимен котларга ашыга шул. Безнең 15-нче татар гимназиясе татар мөхитле белем учагы. Монда 450ләп бала укый. Татар теле сәгатьләре бездә шул килеш калды. Балалар белән без менә төрле татар телендә үткәрелгән конференцияларда, конкурсларда актив катнашабыз. Дәрәҗәле урыннар алабыз. Татар теле ул миңа калса гаиләдән башлана. Башта димәк гаиләдә, аннан соң инде балалар бакчасына киләләр, аннан инде мәктәптә без каршы алабыз. Гимназияның бу сагасыннан ук безне аның директоры Фәнит Фахразович каршы алды. География фәнен укытучы мөгаллим үзе дә зур хөрмәткә, ихтирамга лаек. 15-нче гимназия ачылганнан бирле 30 ел гомерен әлеге белем йортына багышлаган шәхес ул. 30 ел гомер үтеп тә китте. Монда эшләгән эшләр бик күп. Укытучылар белән менә шу гимназия беренче көнне безнең беренче елны 83 укучы һәм 11 укытучы бар иде. Ул 1992 елда. Минем искә зур не булды, yüklәмә төште дип әйтергә була. Чөнки монда балалар укытыр өчен шартлар юк иде, ашхана да юк иде. Даже парталар да җитмәй иде, такталар да җитмәй иде. Шуңа күрә үземә максат куйдым, бу гимназияны югары күтәреп һәм балаларга, укытучыларга кирәкле шартлар тудырырга. Чөнки белем биреп булмый, әгәр дә шартлар булмаса. Иң беренче минем максат булды база үстерергә
һәм ашхана. Безнең монда ашхана да юк иде. Фәнит Фахразович тырышлыгы белән гимназиядә Бишбалтага багышланган музейда булдырыла. Биредәге укытучылар аны зур горурлык белән бөтен Казанга бердән-бер дип атый. Музейны булдыруга бөтен дөнья татар конгрессы да ярдәм иткән. Безнең гимназия шәһәрдә иң яхшы шәһәр мәктәпләр арасында приз урын алды. Аннары республика күләмендә без 2нче урын алдык приз буенча. Уже 2008 елда безнең гимназия Россиядә катнашып, без 30 Россиянең 30 мәктәпләр, иң яхшы 30 мәктәпләр арасына кердек. Коллектив бик көчле, укытучылар бик үзләренең bütün җаннарын, тәннәрен биреп балаларга белем бирәләр, тәрбиягә өйрәтәләр. Шуңа күрә мин нык горурланам үземнең коллектив белән. Менә булган барлык уңышлар безнең барысы да шул укытучылар белән бергә без эшләдек. Шуңа хәзерге көндә безнең bütün шартларда бар, укытучылар өчен һәм укучылар өчен эшләргә bütün уңайлыклар тудырылды. Һәм без һәр төпләп, ныгытып белем биреп һәм без биргән чакта да укучылар бик зур уңышка ирешәләр. Моны фактлар да дәлилли. Мисал өчен, математикадан БДИ тапшыру буенча гимназиянең уртача баллы 80-не тәшкил итә. Ә химиядан исә 100 баллын туплай алган укучылар да шактый. Биредә чын мәгънәсендә милли, мәдәни мөхит хөкем сөрә. Бу сүзләрнең хаклыгына укытучылар көненә багышланган концерт барышында тагын бер кат инандык. Укытучы, кем генә бу исемне зур хөрмәт белән телгә алмый икән. Һәр кайсыбызның иң матур хатирәләре, шатлык борчулары, беренче дулкынланулары нәкъ менә мәктәп һәм укытучы белән бәйле. Галим дә, торчы да, игенче дә аның олы исеме алдында баш ия. Чөнки теләсә нинди һөнәргә юл башы укытучының фидакар хезмәте нәтиҗәсендә салына. Ул дөньядагы барлык матур сыйфатларны үзенә туплаган. Киң күңеллелек, тырышлык, балаларга шиксез мәхәббәт, намуслылык. Ондагы сабырлык аналар сабырлыгына тиң. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру укытучы хезмәте, укытучыларның замана балалары белән ничек эшләве, телгә мәхәббәт тәрбияләүдә татар теле дәресләренең һәм укытучыларның өлеше хакында иде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейн. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.